Шулғына? Әйе. Құдайым. Мен сөз сенің башында қазір. İslam бар қайт деген. Ислам отырмамасы бар қайт. Так, тоқтағыз әлі кімдір сообщение жазып. Нәрсе кім yazdım екен, кім жоғалтқан екен мені? Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday. Темір кисәгін көріп, шуға қарап, тостыр деп нешеге болайын. Була ма? Держись, малай. Дұрыс жауап бермесең. Ятсыз Зульфия апасының ижатын білмей. Ятсыз малай. Ұялмышы. Ширасына түсіп кетесің кеге қазір. Визитка. Әйе. Ислам, нихает. Уяндық. Сәлем, нихаят біз яңадан бұл студияда жиылдық һәм біздің буын батылның шираттағы шығарылышы инде күпме вақыт өтті біздің соңғы шығарылыштан. Мен біраз бұршылам өзімді, әмі менің янда бик шәп, қызықлы шәхіслер таныштырып өтем. Бірінші қонағыбыз кино һәм театр артисткасы Зульфия Валиева. Алқышларыңызды. Икенче ягымда минем ер жырчы Яңа Йолдыз проекты катнашучысы Ислам Кәлимуллин. Шулай алкышлар. Ничек сезнең кәефләрегез, хәлләрегез? Менә деген. Вообще классное настроение. Не решет. Мин бик шат. Күтәренке кәеф белән килдек ие. Сез тапшыруны карап килдегез инде, таныштыгыз. Тик шулай да мин кагыйдәләр белән таныштырып үтәм. Тиз генә. Кагыйдәләр дә бар менә. Аларсыз булмый, аларны бузарга ярый, әмма кагыйдәләрне әйтеп үтәргә кирәк. Мин сезгә барлыгы 10 сорау яңгыратачакмын. Әлеге сораулар катлаулыгы ягыннан аларга баллар да аерыла җаваплар өчен. Әлеге сораулар катлаулы һәм тиз генә җавап биреп булмый. Шуңа күрә кешегә логика бирелгән, шуңа күрә кешегә фикерләү сәләте бирелгән. Һәм без әкренләп вслух фикер йөртә дөрес җавапка чыгарга тырышырга тиеш. Дөрес җаваплар өчен мин баллар бирәм. Дөрес җавапка чыга алмыйсыз икән, сез кызык җавап бирә аласыз, кызык җавапка да чыга алмыйсыз икән, логик яктан аңлатылган җавап бирә аласыз. Мин барысы өчен дә баллар куя алам. Башлар әле бетте монда. Монда май бул бар диген. Дing уйлап утыра башта. Кыскасы, миңа ошаса мин бал куячакмын инде җавапка да. Барысы да бик гади. Башлыйбызмы? Сораулар калмадымы? Сораулар калмадымы? Ошаса деген сүз мені бик гаҗәпкә калдырды. Ошарга тырышырбыз инде. Бу безнең тапшыруның шундый бер үзенчәлеге. Башлыйбызмы алайса? Беренче сорау. Фигуралы шоу, фигурное катание. Ни өчен шулай дип атала? Ну, бу кадәр катлаулы да сорау түгел инде, ярар. Бәлки тизрәк җавап Ни өчен фигуралы шоу дип атала фигура? Әйе. Чөнки бозда рәсемнәр калдырыла фигура, ниндидер фигуралар барлыкка килә. Шулмы? Әйе. Шул гына? Әйе. Құдайым. Ну, миңа Сезгә бу сорауга җавап өчен бер балл. Ничек булырга мөмкин тагын башка? Ну, миңа бу сорауны башта биргәч, мин уйлаган идем, ну, алар бит инде секрелер, аксель, нәрсәләрдер ясыйлар. Әйе, бу 19-нчы гасыр башында барлыкка килә, менә шулай бузда төрле фигуралар ясап бирү. Мин аны нәкъ шулай күрдем дә, өстән теге камера куялар бит әле, әйтәм, бузны күрдем дә, мин шул рәсемнәр бузда. Минем беренче фикерем шул булды. Афәрин, бер балл. Рәхмәт. Әзрәк җиңелрәк булып киттеме? Миңамы? Әйе. Әйе. Давам итәбез. Икенче сорау. 1851 елда Лондонда беренче халыкара шахмат турниры уза. Һәм әлеге турнирларның, ягъни партияларның берсе тәмамланмауы белән тарихка кирип кала. Һәм әлеге партияның казые судья була инде. Партия тәмамланмады чөнки дип язып калдыра бу турыда. Ни өчен тәмамланмаган дип уйлыйсыз? Ничәнче елда авырга? 1851 ел, Лондон, халыкара беренче турнир шахмат буенча. Һәм ул тәмамланмыйча кала. Ни өчен? Берәр уйнаучының хәле начарланамы әллә? Үлеп китмидер. Тәүбә астагфирулла. Юк, мин аны белергә тиештер инде, теге ни. Юк, ул үлеп калмый, әмма хәленә бәйле. Датасы да мөһим. Датасын әйтте, шулай бит. Димәк, нәрсәдер бәйле бу дата. Ул вакытына бәйле, нәкъ бу датага түгел, менә шул чорга бәйле, әйе. Беренче турнир. Кагыйдәләр бераз үзгә булган булырга мөмкин ул вакытта. Хәленә бәйле. Менә шушыннан җыеп карагыз әле берәр нәрсә. Уйлар Ислам, әйдәлен. Хәленә бәйле.
Узак баргандыр индеме? Әйе. Узак барып йокыга киткәннәр. Әйе. Астагфирулла. Как это работает, да? Син әйтеп бар уйлаганыңны. Ишул. Ислам, ойла, день хороший. Синең шундый уйларың. Ахырына кайтып китәсең бүген, ислам, ойла. Ислам борчылма. Хәзер сиңа 2 бал булдырабыз давай иде. Юк, сез җиңсәгез, мин шатка. Юк, мин җиңәргә дип килмәдем. Мин аралашырга, күңелләшергә дип килгән. Рәхәт. Барда яхшы, әйе, тынычландык. Барда әйбәт кенә. Бу сорауга җавап өчен 1 балл. Шулай ук, чөнки ул кадәр каталы сорау түгел. Дәвам итәбез. 3нче сорау. Татар телендә гүбәдиягә орка кую дигән фразеологизм бар. Гүбәдиягә орка кую. Аны нәрсә аңлата дип уйлыйсыз? Гүбәдиягә орка кую. Нинди сүз синең башында хәзер? Ислам, бар кайт дигән. Ислам, утырма, масалар. Бар кайт. Бар кайт. Гүбәдияне гадәттә табадан чыгарганда мин пешергә яратам, пирог пешергә яратам. Мин бөтенләй пешекче булырга хыялланган идем. Мин сәнгатькә очраклы рәвештә килеп беләм. Камырны җыялар бит инде шулай димме? Анда тишек кала шулай бит. Әйе. Шуны каплап куеш арка дөреп атала бәлкем. Юк, менә кисәген чыгарганда ул җәелеп, шешелеп китә. Менә гүбәдияның бар бит шундый теге ниләре, дөге ярмасы. Бәлки шуны тотып торыр өчен бер нәрсә уйлап чыгарган. Юк. Юкмы? Юк. Аннары табадан гомумән чыгарып булмый гүбәдияне. Таралып бетә ул. Таралып бетә ул, или изелә, ватыла. Бу кешенең холкына бәйле. Гүбәдиягә, бу нинди афоризм, метафора. Нинди кеше турында гүбәдиягә орка куя дип әйтергә мөмкин? Гүбәдиягә арка куя. Гүбәдия гомумән татар халык ашлары, ул бит инде безнең кунакчыллыкны күрсәтә торган. торган Гына эшләнә торган бик бай татарлар гына ясаганнар гүбәдияне. Һәм аңа орка кую. Яуларда. Аларга орка кую. Гүбәдигә орка кую. Нидер бәйрәмне булдырмаумы соң? Каршы килү нидер бәйрәмне булдырыр өчен име шундый? Юк, турыдан-туры бәйрәмгә түгел, менә каршы килү кебегрәк. Ишеп гүбәдиягә каршы киләсең ул. Гүбәдия бит ул ризык ашый торган. Так. Монда гүбәдия ул метафора гына инде. Метафора гүбәдия. Гүбәдигә каршы. Сөйләшеп утырганда булды. Гүбәдия Алып китсә ул куйды дип. Бәйрәмне бетерә торган кешеме ул? Бәйрәмне туктата торган кешеме соң инде? Бәйрәм дә түгел. Бәйрәм дип әйтмим. Гомумирәк, аннан да гомумирәк. Астагфирулла. Кунакчыл кеше сиңа кунакчыллык күрсәтә дип әйтик инде. Һәм орка кую. Орка кую, борылып басу, шулай бит инде. Теге каршы килү дигән Кунакчыл булмау бәлкем. Арка кую булгач теге артың белән борылып басу дисез. Әйе, артың белән борылып басу нәрсә аңлатырга мөмкин ул? Сиңа шундый хөрмәт йөзеннән сиңа кунакчылык күрсәтәләр, син борыласың. Хөрмәтсезлек. Шулайрак төгәлләштерергә кирәк. Хөрмәтсезлек. Дидер. Рәхмәтсезлек. Әйе. Рәхмәтсез кеше. Рәхмәтсез кеше турында әйтәләр шулай дип. Әйе. Неблагодарный була. Неблагодарный, рәхмәтсез. Шундый ни бар име гүбәдиягә Бар икән шул, аны кулланырга кирәк. Рәхмәтсез Кулланырга кирәк аны сүзләрне. Мәистә кала инде гүбәдиягә. Истә калдырырга кирәк. Әйе. Берәрсенә шул. Без белмибез шул менә кулланмыйбыз. Шундый ниләр аны ярар. Кертеп җибәрергә кирәк андый фразаларны. 1 балл. Дәвам итәбез. Хәзер мин бер фотография күрсәтәм. Әлеге фотода традицион япон уены го дип атала. Шул уеннан өстәл. Һәм әлеге токтада 1994 елда Япониядә уйлап табылган бер әйбергә зур йогынты ясый менә бу уен. 1994 елда Япониядә уйлап табылган бер әйбергә зур йогынты ясый. Карап алыгыз башта. Бу го уены. Домино уена түгелме? Юк, го. Юк, домино иртәрәк уйлап табылгандыр дип уйлыйм. 1994 елда без көн сайын диярлек куллана торган әйберне уйлап табуга йогынты ясый. Менә бу уен. Бу аның рәвешенә бәйле. Нәрсәгә охшаган ул, нәрсәгә охшатасыз? Соңгы бер ярты елда аеруча күп кулландык без аны. Дару түгелме? Юк, дару түгел. Гомумән истән караганда. Истән караганда. Ну менә аерым бер түгел түгел менә. Тулы менә бу рәсем. Тулы рәсем. Әйе. Нәрсәне күз алдына китерде сезгә?
Нәрсе искә төшә? Соңгы ярты елга бәйле. Психологка келген көк. Кроссворд, сканворд. Юк. Юкма? Нәрсе екен бұл? Нәрсәгә охшаган бу? Бұл уйынмы соң тағын? Юк, бу уйлап табылган әйбер уен түгел. Юк. Рәсеменә игътибар итәргә кирәкме? Монда. Ну, әйе. Бұл уйыны нәрсәгәдер бик каты тәэсир итә бейме? Менә бу рәвеше, менә шул яңа әйберне уйлап табучы кешене илһамландырган инде. Менә шуңа караганда, мин бит менә шундый әйбер ясый алам Ярты дигән. елда шушыны белән кулланабыз, әйме? Шулай белән бик. Әйе. Аеруча актив кулландык. Гәрчә аңарчада ул әйбер бик актив кулланыла иде инде. Кара әле музыкантларның нисет нәрсәләр белән, төймәләр белән ядыр музыкалар ясый башлар. Ул әйбер Баян түгелме? башлаган баян Юк, бу бер өлкә кешеләренә генә бәйле түгел, бу бөтен кешегә дә бәйле. Бөтен кешегә. Карыйм әле әйбәтләп. Әйбәтләп карагыз әле. Карыйм әле әйбәтләп. Төймәләр, ниндидер шашкаларга ошаган. Ой, куядыр. Менә күрдем. Әгәр дә мин ковид дисәм, маска. Юкма? юк. Маска түгел. Акылсыз икән күрсәтеп утыра бит, ярабби. Вакцина. Үз ирония бик әйбәт әйбер ул. Бик әйбәт әйбер. Миңа бу сорауларны бирсәләр, мин шулай ук утырган булырдым. Нәрсәгә ярты ел? Ярты ел. Ярты ел нәрсә эшлибез соң без ярты ел хәзер? Ковид. Ковид белән бәйле. Нәрсәгә охшаган? Нәрсәгә охшаган? Ярты ел. Бер төкләп карамагыз сез аны, менә тулы нине. Анда кемнәрдер җавапны белделәр. Белдегезме? Әйтегез, кызлар, әйтегез. Юк, сообщение язды телефонга. Сез полетка куйдыгызмы? Акыллы кыяфәт ясап, шуны әйтәм Телефон хәзер. телендә Менә шул дип. Исламны җиңдерергә әле давай. Әйт инде, уйла, әйдә, егет. Әйдәгез әле. Ковид. Ярты ел, Соңгы ковид. ярты ел. Нәрсәгә Каралы охшаган? тимәләр, нәрсә соң бу гаибер? Юк, Менә менә моның карый, формасы ясап әсәр. баян искә төшәйин менә искә. Ал, кара. Без күрмибезме? Әйдә. Без белмибез. Так, туктагыз әле, кемдер сообщение язды. Нәрсә кем язды микән? Кем югалткан икән мине? Burada әйбәтме? Әйе. Ярар. Уйларга Әйдәгез кирәк. без. Тавыр карыйм әле, туктагыз әле. Әйдә. Матур итеп Әйдә. карап Әйтләп кара әле, Ислам. Бәлки Әйдә. бер уй килер башына. Нәрсәгә охшаган икән бу? Нинди вариантлар бар? Башта сездән сорыйм. Сездә Уйларга вариантлар кирәк. юкмы? Минем Уйлар вариантларым катырга юк. кирәк. Ислам әйтсә. Әйдә. Я калса QR кодка шаган. Менә бит! Менә QR код! Менә! Шәбиме? Рәхмәт. Шәб. Афәрин. Аллага шөкер. Әйе. Башка Моны килмәс. автомобильләр өчен запчастлар уйлап таба торган компаниянең җитәкчесе шушы уенны уйнарга ярата торган була ел вакытларында, һәм ул шуны күреп илһамлана. Аңарчы штрих-кодлар белән эшли торган булалар. Ә QR код 200 тапкырга күбрәк мәгълүмат сыйдыра Японнар үзенә. чыккан ниләрне, QR Әйе. кодларны. Әйе. Менә бит Акыллы халык. 2 балл сиңа, Ислам. Нәхәр беләсең инде гол уеныннан чыккан. Афәрин. Я Рабби, каян бу хәтта зиһендер минем. Булдымы ни? Икеме ни? Миңа берәрне генә бирделәр, сиңа сразу ике. Озак булды, шуңа күрә 2 балл булды бу. Авыр катлаулы сорау. Әйе. Үзе дә уйлап иткәч инде әйткәч җавап. Башларым милләрем кайда бетте бит инде, уйлый. Дәвам итәбез. Әйдәгез, 5нче әйдәгез. сорау. 1907 елда Чех галиме Ян Янский дигән дөньядагы барлык кешеләрне 4 төркемгә бүлә. Соңыннан, ул үлгәннән соң инде башка кешеләр әлеге төркемне саны буенча тигез булмаган тагын 2 төркемчәгә бүләләр. Психологмы? Бу психолог Янский психолог түгелме? юк дип хәтерлим. Теге холериклар, сангвиник, флегматиклар түгелме ул? Юк, юк. 4 категориялар. Юк. 1907 елда Чех галиме Ян Янский дөньядагы барлык кешеләрне 4 төркемгә бүлә. Аннан соңыннан ул кешеләрне саны буенча тигез булмаган тагын 2 төркемчәгә бүләчәкләр. Ну, бүлә инде. Нинди фән галиме? Нинди өлкәдә эшләгән? Ха, бик зур подсказка булачак инде бу. Ярамыймы белергә? Ну, юк, әйтәм. Әйтеп кара әле. Медицина. Медицина? Әйе. Безгә бу подсказка берсе. Бик зур ди. Ярар. Так, медицина 4 нигәйме? 4 категория. Биология дип әйтик инде. Кешегә бәйле бу. Ярата хаты кызга белгәндә. Брюнет, блондин, шатен, юкмы? Юк. Кешеләрне 4. Һәм ул 4 төркемнең тагын үз эчендә 2 төркемчәсе дә бар һәрберсенең. Тагы белделәр инде.
Нәрсәне карагыз әле. Тагын белделәр. Да, әйттеләрме инде? Юк әйтмәделәр, Юк, әле белделәр. ишетмәдем. Ислам бәлки ишеткәндер. Юк, ишетмәдем. Ишетәсенә килмим. Уйларга кирәк. Медицина Я кешене Рабби, дүртмегә. я Рабби, акыл бир, я Рабби. Нишләп инде менә бит. Тукта әле, яшь Бу буенча. кадәр авыр түгел. Юк, бу яшь түгел. Яшь буенча түгел. Яшь буенча түгел. Бу кеше тугач ук билгеле була торган. Әйбер инде. Кеше тугач билгеле. Күзләрнең төсе. Так, кеше ничек бүленә тагында уйлайлар. Бу Ирләр, төп хатыннар. төгәл дүрт төркем. Бу теге күз төсе, чәч төсе кебек икеле-микеле бер төп төгәл. Бәлки тән төсеннәндер. Раса. Тән төсе, Имән раса. сары тәнле, кара тәнле, сары. Әйдәгез һәм алайса ак. бу теорияны ахырына кадәр җиткереп бетереп карыйбыз. Дүрт раса име? Әйе. Тагын икешәр төркемчәгә һәрберсеннән нәрсә чыгарып була? Дүрт расадан. Чәчәләр. Әгәр дә шуны чыгарып бетерсәгез, мин сезгә бал бирәм, бу дөрес җавап булмаса да. Минем күземә карагач курку хисе күренәме? Юк, Юкмы? нишләп? Синдә паника. Күренергә Минемдә тиешме? просто Тапшыру башланганнан бирле. Фейерверклар атады да просто аңламыйча. Иркенләп утыр, выдохни. Так. Юк, сез бер-берегезне тулгандырып Раса дөресме әле ул ни? Юнәлеш. Юк. Юк, дөрес түгел. Юк. Әмма мин бал бирәчәкмен, әгәр дә сез Ошады бит. уйлап Ошады чыгарсагыз бу теорияны. Расларны. Юк, чынлап та бит инде теге ниләр, ак тәнле кешеләр сары, кара һәм дөртенчесе нәрсә әле? Уртача инде. Медицина кешене дүрт нигә бүлә? Бик гадидер инде җавабы, имә без белмибез. Тагын Кара инде, телефонга бик бир гади. сообщение була бирмәлдә. Минем телефонымда бирегез әле, бәлки миңа да килер бер нәрсә. Юк, бүгеннән менә ул телефон сезнеке була ала. Биләме? Анда Так, дүрт нигә? Баш эшләми бит әле монда эшләп. Һәм хәтта Ират белән хатын-кыз бала алып кайтыр алдыннан үзләренең Хромосома, что ли, Y? Юк. X хромосомнар түгел. үзләренең кайсы төргә керүләрен белешергә тиешләр. Бу бик мөһим. Баланың сәламәтлеге өчен. Хәзер әйтәм, резус факторлар, минус, плюс, резус фактор. Бергә әйттегез почти. Мин кан дидем просто. Ул беренче булсын инде, ярар. Юк, икегезгә Кызыл китап кан дидем. икегезгә дә бершәр бал бирәм. Әйе, кан төркеме буенча. Ярар инде. Юк, алай дөрес булмый. Дөрес булмый, мен бит инде все-таки Без дөреслеклек турында сөйләшә башладык хәзер име? Честно җиңергәме, җиңмәскәме дип. Әйдә, бер бал, рәхмәт диген. Рәхмәт. Яшьләргә җиңәргә кирәк инде. Рәхмәт Хәзер инде югалтырга ибергә. Аллага шөкер. Җиңәсе ибер җиңелгән. Икегезгә дә бершәр бал. Рәхмәт. Дәвам итәбез. 6нчы сорау. Бу да бәлки җиңү сораудыр инде. Хотя, белмим. 1933 елда дөнья күргән инглиз телендәге бу җыр дөньяда иң еш җырлана торган җыр дип санала. Нинди җыр бу? Ничек уйлыйсыз? Инглиз телендәге җыр, бик популяр җыр. Дөнья күләм популяр җыр. Ул инде 1931 елга кадәр теге җырланылган, ә менә нәкъ менә яздырылган варианты 1931 елда. Марсельезны французча җырлыйлар буга инде белмим. Инглиз телендә. Why do you breathe a sign every evening, whispering your name? Юкма, as they do, what I have. Юкма, Серенада солнечной долины. Мен белмим кайчан язылганын инглиз. Ну теге чордагы җыр икән. Бу җырны мин бирәчәкмен. Әйе. Әйе. Просто мин шундый рәхмәт. Бу җырны бөтен кеше белә. Бөтен кеше диярлек. Аны бөтен кеше белә. Happy birthday Әйе. to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Минемчә, Аны ул хәтта да бит популяр җыр. туган көнең белән дип шул көйгә җырлыйлар. Татарча да, русча да, бөтен дөнья. Кара әле нинди акыллы кеше уйлап чыга. Нинди композитор язган икән. Язылган. Анда аның авторлыгы да түгел билгеле түгел. И шул халык җыры инде, бөтен дөнья Әйе. халкы җыры. Классно. Син дә җырлап Мәгәр бетерәсең беләбез. килмиме? Кушылып җырлыйсың килмиме? Юк. Юк, мин татарча җырлыйм. Синең туган көнең кайчан? Минем 12 октябрьдә. Октябрь. Октябрь 12. Син Истә калдырыз бөтенегездә. үлчәмнәр Өлчәм, йолдызлап октябрь. башладың, Үлчәм, үлчәм үлчәм. йолдызласына. Ә мин игзәкләр, Exact. ә безнең стихия икебезнең бер. Син Хава, мин Хава. Шуңа күрә без беренче күрешүдән уртак тел таптык. Уртак. Тагын кемнәр кем? Сөйләшик. Мин укчы. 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 Стрелец. Стрелецның аның ни символы нәрсәле? Ялкын. Мин Укчы. белмим, ул әйбер белән кызыксынмагач. Ялкын бай.
Ие, киттек. Әйе, давам итәбез. Мин сезгә 2 балл бирәм инде. Мин беләсеңме, Ислам? Өчне бирермен. Мин сиңа беләсеңме хәзер нәрсә әйтәм? Менә бу кактуска карап утыр. Менә шуңа карагач, ниндер уйлар килә башлый. Булар ул бу юкка гына тормый монда. Мин аны Ул селкетер өчен баш мин әзрәк. баш миене селкетер өчен куйганнар буны. Давам итәбез. 8-нче сорау. 8-нче сорау. Юк, 7-нче сорау икән. 8 март һәм буш кастрюль табак савыт белән нинди уртаклык бар? 8 март һәм буш табак савытлар, кастрюльләр. Бу ике әйбер арасында. 8 март көнне бөтен дөнья хатын-кызлары бит инде ниндер теге революция оештырган көн имеш. Шуңа күрә ул көнне алар ашарга пешермәгәннәр күрәсең, ирләре ач калган. Савыт таба, алар буш булган савыт сабалар, юкмы? Юк, әмма сез дөрес юнәлешкә бардыгыз һәм бу кызыклы җавап, шуңа күрә мин сезгә 1 балл бирәм. Рәхмәт. Һәр дөрес җавап. Ислам 25 Хәсин дөрес. февраль турында әйткән булсагыз, мин тоже берәрсә ашарга булам. Гафу итегез инде. Һәр дөрес җавап әйтәсеңме соң? Юк, Без әйдәгез уйлап бетерик. Ни Әйе. өчен буш кастрюль белән буш? Менә сез хатын-кызларның хукуклары өчен дип революция дип әйтә башладыгыз. Менә шул Алар шул кастрюльләр белән чыгып, күрәсең чаң какканнар име? Нәрсәдер урамга чыгып, Әйе. бөтен Безгә кастрюльләрне бәйрәм кирәк. Бер көн булса да, шак дип нитеп, шул Әйе. бер көн булса да бәйрәм Әйе, кирәк. хатын-кызларның Әйе. хезмәтен хөрмәт итүне сорап, тигез Сорап. хукуклар сорап. Әйе. Теге Аның төгәл көндә билгеле 1901 елда Чикагода хуҗабикәләр һәм төрле хезмәт ияләре хатын-кызлар буш табак савытлар белән, чыгарып. әйе, Онсы да Америка Шау баштарында чыгарганнар. булган, әйме шушы революция? анда да булган, әйе. Әнише, Юк, юк инде юк, полиция Ярар. килмибез. ярар. Киттек, дәвам итәбез. Сезгә бу Шундый сорауга кызык җавап сораулар, өчен рәхмәт сезгә бер сорауларыгыз өчен. Миңа Куен- бик балл. Камиләгә зур рәхмәт белдерәбез, безгә ул сораулар Рәхмәт. уйлатырга. 8-нче сорау. Менә күз алдына китерегез, Англиядә бер кешене телевизор караган өчен төрмәгә утыртканнар. Кулга алганнар инде ярар, төрмәгә утыртмаганнар. Ни өчен? Бу хәл мөмкин. Телевизор караган өчен. Әйе. Без менә кызлар белән берничә ел элек име Лондонга бардык, кыз Ләйлә белән чыгыш ясарга име, Нәврүз бәйрәмендә. Безне урнаштырдылар бер гаиләгә. Мин шунда беренче тапкыр белдем. Һәр бүлмәдә телевизор бар буларның име. Шул һәр телевизор өчен аерым акча түләргә кирәк хөкүмәткә налог. Сез инде менә дөрес җавапны Ул күрәсең түләмәгәндер инде, аның 2 телевизор булган микән, Әйе. бер телевизор. Менә ул шул теге түләнмәгән телевизордан Әйе. караган өчен шуңа төрмәгә утыртканнармы? Әйе. Җәмәгать, Америкада гаҗәп. бит июльне дөрес узмасаң да Мәйтәм, безнең мәйтәм Рәсәйдә име телевизор залда да, нидә дә, бүлмәдә дә, йокы бүлмәсендә дә бар. Ну хәзер инде ул телевизорга теге телевизор караучы кешеләр Аллага шөкер арта башлады. Безнең дә Аллага шөкер, арта безнең дә башлады. өйдә телевизор Сез әйтәсез дип тузанда тора. Аллага шөкер. Юк, әйбәт түгел өчен дә ул телевизор. Ну анда нәрсә, вакыт уза. Аллага шөкер, сез Аллага менә- шөкер, телевизор карамыйлар. карамыйлар. Менә күптән түгел генә ничәдер ел элек ул телевизорлар бөтен бүлмәләрдә тора иде. Ә мин Әйе. шунда Англиягә баргач, Аш ничәнче елда соң, бүлмәсендә берәү. алар түлиләр икән, һәр телевизор өчен алар түлиләр. Әйе, әйе, салым кертелгән. Салым кертелгән, Ул әйе. безнең акчага күчерсәк, елына 20 мең тирәсе Әйе, түләп әздә барырга түгел, тиешләр. әздә түгел. Һәм ул юкка гына эшләнелмәгән, әлеге компания, телевидение компаниясе реклама кертмәс өчен салым җыя тамашачылардан. Рекламасыз карар өчен. Шулай. Әйе. Менә бит. Юкка гына яшәлмәгән икән бу дөнья. Кисәк кенә исегезгә төште бу Соны, сезнең. миңа беләсез нәрсә искә төште? Бар бит әле «Миллионер из трущоб» дигән кино. Ул Әйе. бит малай гомер буе туплады, ниндидер үз тәҗрибәсен туплый. Әйе, Аңа әйе. нәкъ шулай сораулар ләгеп барды. Мәйтәм, кара нинди әйбәт идея кинода. Син карамадыңмы «Миллионер»? Юк, Кара карамадым. әле, Ислам, ул шундый гениаль кино. Әйбәт Ничә фильм ул. доллар? «Миллионер из трущоб». Бик әйбәт фильм ул. Бик әйбәт фильм. Анда как раз ул ләгәнигә бар бит әле тапшыру. Кто хочет стать миллионером? Әйе. Тапшыру бар бит әле. Менә аңа гел бөтен сораулар ләгеп барды аның тормышында булган хәлләрдән. Әйе, һәм ул үз Һәм бит тәҗрибәсеннән чыгып. бездә юкка гына Лондонга бармаган. Әйе. Сезгә 1 балл. Безнең 10-нчы сорау һәм ул сорау бу нәрсә дип атала? Хәзер мин яңадан бер фотография күрсәтәчәкмен. Менә ул. Нәрсә соң? Так, бу камин янында тора, Ислам, игътибар ит. Име? Ялгышмасам. Камин Әйе. янында тора торган әйбер, Утын нидә торган бит ул? Утын сыя микән монда? куя торган түгел, утыннарны селкетә торган. Юк, бу бит ни? Менә бу. Күрим әле Ул күзем бүгенге көндә кулланыла торган әйбер,
әмма бұл менің біріншіл варианты инде. Ойлап табылғаш та ол менә шундыйрак формада булган. Коралы ычкыннар ұша бит инде, нелер. Нәрселер ул. Кузы. Бу идәнме соң менә бу аста? Бу идәндә тора. Әһәмиятле түгел ул. Әһәмиятле Нәрсәдер инде шунда. Ну, ушак янында кулланырга торган инде әйбер инде бу. Жайланма. Сүндерә торган микән? Ушакны сүндерә торган. Не бу формасына карагыз әле, берәр нәрсә беркетеп куеп буладыр анда бәлки. Берәр нәрсә. Оя киемнәрне киптерә торган. Шулаймы? Юга мен бер бал бирәм. Бу бик логично. Ике оя киемен шулай торып куясың да, ул киенитә киптерә торган әйбер. Миндә шулай дип Юк, булыр. кирләрен дә куй була. Я тоже бак кирәк. Так, нәрсә куеп була тагын? Ну, кирләрне булмый инде. Ниндидер туктале, савыт сабатыгы белән нәрсәдер җылтырга буладыр. Ниле, Менә ошауга бәйле. Бутылка түгел, Юк. шешә түгел. Нидә куялар соң анда? Тостер! Әйе. Ипи кыздыра торган әйбер. Yes! Менә менә мондый фотография. Әнә кара, Ислам. Давайте. Ясый шурашуларга кадәр. Ислам, мин гаепле түгел. Мин сиңа мөмкинчелек бирәм, җаным. Биш шаялам. Виноват, Миңа менә шушында була, әйме үзе бер бәхет ул рәсен әйткәндә. Менә шулай аралашабыз, сөйләшеп утырабыз. Җиңү мөһим түгел. Менә монсы мөһим. Күрешеп шаярышып утыру. Наверное. Инде оя киемдә тыктык монда име шешәләр дә куйдык. Аннары карасам, не тостерга ипи куя торган. Әйе. Карашы, ипи кыздырып ашаганнар элек. Мин менә уйлар идем. Халык шигел яраткан икән кыздырылган ипине ушакта. Юк, уйлап кара, бер тимер кисәгә шул тостер дип ала. Ничек ала була дисәңме? Бер тимер кисәген күреп, шуңа карап, тостер дип ничек була Без дисәң. бит бергә уйлаштык, мин Мин бу аны. тимер кисәген күргәч, металл аламган дип әйтәсем. Всё, бүтән берәр күрәсем килми. Ну, тостер ул вакытта тостер дип аталмагандыр инде ул. Ничек? Тостерның Карагыз, прототипы инде ул. Менә кешеләр юкка гына ачмый, сухари киптереп, нәрсәдер фирмалар, шул Павел Волялар, имеш, хрустящий сухариклар гомер буе кеше яраткан, бөтен дөньяда яшәүче кеше яраткан, кыздырылган, киптерелгән ипи. Әйе. Шуңа күрә бу шундый минем өчен ниндидер прям Бәлки ул Кызык әйбер ул. ипине әрәмитмәс өчен дә Ие. кулланылгандыр. гел була торган әйбер, гел куллана торган әйбер Теге була. була бит кешеләрнең ашказаны белән нидер проблемалар. Бар анда Ипи әйбер. ипи ашамый торган кешеләр бар бит, менә алар сухари ашыйлар. Сухари кирәк, Сухари потому что ашыйлар. яңа пешеп чыккан ипи ниди файдалы түгел, зыянлы. Ул глютен булганга күрәме анда? Аннан түгел, Белмим. камыры теге кайнар ни булгангадыр инде щи. Авыр Нисектер булган авыр күрә. булгандар. Менә бит. Шуңа күрә киткән ипи файдалы. Мин дә бер акыллы фикер әйттем әле. Нәрсә искә төшер әле? Мин дә бер акыллы фикер әйттем әле. Бүген. Юк, искә төшереп булмас инде. Инде глютен дигән сүз чыкты авызыннан. Оя кием, Анда да глютен сөзе дә әйе генә сүзе чыкты бу яктан. Глютен сөзе чыкты. оя кием турында сез әйттегез бит, име? Әйттем. Сезгә 2 балл димәк. Дөрес җавап өчен һәм Аны кемдер язып барамысың? Шуңа Бар. Калдырып барасыңмы? юк, юк. Зинһар өчен Язасызмы ни? исәбен әйтеп тормагыз дип. Әйдәгез бу юлы шундый искәрмә ясыйбыз һәм җиңүчелеген әйтәбез. Рәхмәт. Шулай әйтәбез. Тик безнең әле бер сорау бар. Ул безнең 10нчы сорау. Һәм ул буын батыл, Онда бирсен сарасы бер он бал. Дөрес булса. һәр берегез өчен аерым сорау. Буын батыл тапшыруның шундый бер яңалыгы менә сезгә килеп җиткәч уйлап чыгардык. Мин сезгә ислам турында сорау бирәчәкмен. Сезгә Зөлфия ханым турында. Буламы? Держись, малай. Дөрес җавап бирмәсәң. Беренче сорау сезгә. Әйе. Хәзер мин 4 җыр исем әйтәм. Сез шуның кайсы исламныкы икәнен белергә тиеш. Корлы яңгыр, тагын яңгыр, тәүге яңгыр, җәйге яңгыр. Тагын яңгырмы? Юкмы? Дөрес түгел. Бүген генә тыңладым мин аны. Тыңладым. Тагын яңгырмы? Но мин исемен истә калдырмаган идем. Молодец. Без өлкән буын булсак та йоклап йөрмибез. Без беләбез. Сез киреп тыңлагансыз. Әйме, киреп Мин тыңлагансыз. бит белергә тиеш идем, кем белә. Ай. Киләр дә ислам әйтәм, кем икән соң инде ул, кем икән соң. Хәзер ислам Шундый талантлы әйбәт. игътибар сиңа. Хәзер мин 4 спектакль исем әйтәчәкмен. Может, инди театрда эшләгәнгә сорашсыз. Миңа кара. 4 спектакль исем әйтәчәкмен. Һәм шуның кайсысында Зөлфия ханым уйнаган сөзләргә тиеш. Беренчесе üzülгән өметләр, üzülгән юллар, üzülгән яфраклар, üzülгән җырлар.
Үзілген Мен дұрыс жауап бермесем, біз дос болып қаламыз ба? Біз дос болып қаламыз ба? Үшіншісі не дейді ана? Табыр, үшіншісі. сонын есте қалдырдым. Әйдер еске түсіріп қарады. Нәрсе еді? Үзілген үмітлер біріншісі дейді, ме? Иә. Үзілген яфрақтар 4 дейді, ялғышмасам. Әдеп отырмаңыз, жауабын беріңіз. Әдеп отырмаңыз. Нәрсе үзілген, шунықын айтайды. Нәрсе үзілген? Юл ма, үміт ме, яфрак ма, жыр ма? Қойсы үзілген? Қойсы үзілген? Кетті, Ислам, кетті. Үзілген. Ятсыз Зульфия апасының ижатын білмей, ятсыз малай. Ұялмыша. Жер астына түсіп кетесің кейін қазір. Мына шына жер аршылса емес, шына түсіп кіра кетерін. Сірейтем, еше 9 ел бара тұрған спектакль бұға әлі ол. Үзілген. Үміт, жыр, яфрак, yol. Қойсы? Үзілген яфрак. Әйе. Міне бит. Сені молодец. Еші Ислам. Әйде бір қорап елмайды енді. Әйбет барсы да. Рахмат, я Рабби. Икі кізге де бір үшер бал. Ол қазір бұйыл түшірмекші болар, ол спектакліне келіп қараймын сен. Оған бір көрсетеміз апрель айында. Апрель айында Мен күстесің? анда шундай эшекі қатын. Желбәзек. Мина ши рольный сопротивление не ишіндір. Жоқ, бұл сопротивление түгел, мен шундай просто ешеген генә. Мен өзіме Матур болып қаршы қуанып. рөлдерін ойнарға яратам. Ши мен шулай. Мен Панина ши өзінің уақытында бар еді, бригада түшкен Панин. Теге мерзкий шундай. Бригадада түшкен? Бригада түшкен. Ол бригада түшмеді еш Панин. Мәрхум бит. Ол Панин түгілінде. Нонсы жоқ, теге Панин ойладым. Түгі вообще классный. Мен теге Панин деп естідім. Мен де шын ойладым. Бя. Шулай тұрып сөйлешулері. Мен шундай бик талантлы, бик әйбәт актер. Мәрхүм бит инде ул. Әйе, мәрхүм. Бүтін кіші беттегі кішілердің әйбәт рөлдерін есте қалдырам. Әйбәт позитив рөл ойнаса кіші кішіні, ой, шундай әйбәт деп мақтайлар. Әміне мұндай кішілеріне көрмейлер. Көрмейлер, онда бит рөліне тоже ойнарға керек. Нешекте болса ойнарға керек. Ошылып кетті Ислам азапқа тала. Әйе, ниһайет. Мен міне көп телевизион сериалларда түшірдім, мен Нурания Жамали апа түшірген, Нурания апа түшкен. Мен бүтінісінде шундай әйбәт едім, шундай оңай рөллерде едім енді. Бір рөл әкті меңа, онда башқа актриса ойнарға тиіш еді. Мен Нурания апа шалтырады да, Зульфия, міне ошларға керек, тезгіне рөліне үйреніп атсаң, міне шундай рөл мен айтам нәрсе. Ол тескәрі рөлді мен айтам. Ниһайет, мен айтам, шунда білмесі келді. Мен театрда да тегір хамал қор қызларын яңа елда ойнап еріп, мен айтам, беріңіз мен ұбырлы қоршық рөлін мен айтам. Мен ұбырлы қоршық боласы келе. Мұнда Нұрай апа берді мен. Ол рөліні башқарып шыққаннан соң, менға келе башлады сообщениялар. Не ішләдіңіз сен? Не үшін шундай рөл ойнайсыз? Сізге келішмей. Міне қазір сізні яратмайбыз енді. Міне бұлай боламын, не ішле болай? Мен айтам, болды екен хәлләр, мен айтам, жоқ мен айтам. Хейтерлар болмаса, кіші артист түгіл. Халық яратмай. Мұны не деп тысаты деп шығара шақпыз үзге. Хейтерлар болмаса? Хейтерлар болмаса, сен артист түгіл. Әйе. Мен шылай бұлға тежір. Yazıp koysak onda bırak. Қазір жеңушіні білгілегенші, менем... Бітті міне? Әйе. Ишеп әз, тоғын керек. Бар мұсын бұтен топшыруға әзірленіп қойған сұраулар? Айдаларында ішлегелі. Шынды қызық енді. Менемнен дедір бір сұрау қалғанында. Иделі жоны қойым. Ақылы қияфет жасап отырға яратам мен? Мұнсы қуатлау ұрақ енді. Мен түріп қолдырғанмын. Әйде айтып қор әлі. Қазір ислам. Мен нәрсе деп отыла бұл сұрау. Нәрсе? Мен нәрсе деп отыла бұл сәхифе. Нәрсе, әйе. Ол әйбір өзі турында сөйлесем, міне нәрсе сөйлер еді. Мені 3-ші ғасырда Қытайда ойлап табалар. Дәулет стандарты бойынша мен қызыл түсте болам. 19-ші ғасырда менің үшін мақсус тортмашық ойлап табалар. Кішкене тортмашық. Америка Қошма Штатларында мені елына яқынша 10 миллиард дана көлемінде жетіштірелер. Һәм тағын бір факт, 88% ұшырақта мені бірінші отына ішінде керексіз деп табалар һәм шығарып ташылар. Шундай қызық сұрау. Шундай Қытайда 3-ші ғасырда барлыққа келе, қызыл. Ойлап табалар. Қызыл. Тұқыма дейдің мәлі сен? Дәулет стандарты бойынша қызыл түсте. Қызыл түсте. Бұларға тиеш еме? Қызыл түсте. Onlar Америкада 10 миллиард білен шығарылар. Һәм ол керексіз болып шыға ғадетте. Таманы ортық қоланмайларды. Оқша түгіл, енді оқшаны қоланабыз. Карталарға көші барса да оқшаны қоланалар. Шөпші қызыл кнопка барлыққа келді. Америка дегеш мен айтамда қызыл кнопка. Жоқ, оның түсіне иқтибар етмейсің. Қазір түске бәйлі түгіл, қызыл түгіл.
Меңдә бер төстә була ала. Менә флешбэк килде шуны ике сүз башыма. Берсе кунг-фу, берсе бамбук менә шулай башка сукты. Ике сүз. Кара әле нәрсәдер цифрга күчкән. Аны бик күп Кытай дигәч, кулланганнар синең иде. ассоциацияларың Я бамбук бамбук, белән я кунг-фу. Кызыл, Шушы анда 10 исә миллиард, ансы укайрак Мин эмес. башта байрак дип уйлаган идем, әйтәм, ни, барлыкка килә. Байрак. Юк, байрак. Аларның флаглары кызыл. Тортмачы уйлап Тормашы чыгарганнар. уйлап Аны чыгарганнар. йөртер өчен инде үзең белән. Үзең белән йөртәсең. Кошелек йөртәләр инде шунда тагып нәрсәдер юкмы, сумка, Юк, кемдер кошелекка да салып йөртә ала. У бөтен кешегә дә кирәк тә түгел инде ул әйбер. Ниндидер паспорт. Түгел. паспорт кирәктер инде Кирәк бөтен тик паспорт кешегә. кулланалар әле паспорт. Үзең белән йөртәсең. Америка, нишләп Америкада да чыгарганнар? Бөтен Ничек дөньяда. төшереп калдырдыгыз, сорап бирәм әле. Ничек төшереп калдырдыгыз бу сорауны? Бик катлаулы, әйтеп катлаулы булганга күрә. Мин үзем башта бит мин җавапларын карамыйм, миңа соолар килгәч. Үзең җавап биреп карасың. Аңгырайып утырдым. Так. Идәйдә уйлыйга әле кызык бит. Җитештерәләр, аннары бер атна эчендә кирәге булмаса. Кирәк дип чыгаралар да инде аны, кеше кулланмый инде аннары барыбер. башлыймы? Хәзер Хәзер кулланмыйбыз без лайбер белән. юк, кулланабыз, ул бар. Без кулланабыз. Эс. Юк, хәзердә актив кулланыла ул, әмма менә әйтәм бит инде. Кирәк дип нитәләр, ясыйлар да. Тартмасы бар, тартма эчендә үзең белән йөртәсең көн сайын уйлайын да ислам. Нәрсә икән соң? Бөтен кеше дә йөртмий инде аны, менә берәр Үзенчә фикерләп утырган. гади билгеле булмаган кешегә ул әйбер кирәк түгел инде. Исеме булган кеше йөртергә мөмкин үзе белән андай әйбер. Нинди исеме булган кеше? Нинди исеме? Популяр кешеләр йөртәләр шуны. Ну, әйе. Ниндидер хезмәт күрсәтә торган кеше йөртергә мөмкин аны үзе белән. Саутта, шулайым тартмада куядыр. Әйе, һәм таратырга башкаларга. Визитка. Әйе. Ислам, ниһаят. Уяндык. Йолдызлы минуты җитте егетнең. Нишләдең инде? Менә тиксем алагына без бу сорауга кайтмаганбыз инде. Моны кертеп була уже тапшыруга син җиңдең дип Аллага шөкер. Ничә балл бирә? 10 балл бирә. 3 балл бирәм. Юк, берәү дә җитәме? Хотя би шәүдә ярый. Иң мөһиме синдер җавапны белдең. Молодец. И шул визитканы кулланмыйбыз бит хәзер. Ну кемдер куллана? Ну әз инде. Әз. Күпме визитка калды елебезле. Бу кешенең әзрәк акылын. Ну Кытайда бит инде Чуалдырыр өчен. Кызыл төс это цвет власти. Да бит? шуңа. Кытайда бәлки шуңадыр ул. Теге син ниндидер танылган кеше и өләшәсең, таратасың үзеңнең визитканы. Шул хәзер безгә җиңүчене билгеләргә кирәк. Кем дип уйлыйсыз? Барабанны бер. Кем безнең җиңүче? Кем? Әйдәгез. София, 13 балл. Һәм Ислам 7 балл. Менә димәк безнең Исламга тантаналы рәвештә икенче урын. Өченче урын юк бит монда. Икенче урын. Зөлфия ханым, сез беренче Шунда урында. күңелле булды, рәхәт булды. Мин бик шат. Һәм бу сезгә Миңама. әйе. Сез мине җылатасыз хәзер. Мин аңа гашыйк булып карап утырдым. Чынлап. Безгә ярдәм итте. Бүген сорауларга җавап Карыйм бирә. әле, мен әйтәм, бу бит сезнең тапшыруыгызның билгесе име шундый? Әйе. Һәр җиңүчегә бебек кешкәемле инде син минем. Чәчәк атырсың инде, яме Алла бирса. Минем өйдә 2 кактусым бар, алар чәчәк атмый инде, 2-3 ел торалар алар. бу синең кеше юк иде әле безнең Хәзер үзенең обега барам да, шушында юкны берне алам үземә. Ошалды. Ишне ал син аны. Матур рәхмәт Һәм сезгә. социаль челтәрләргә дә урнаштыр. Алдым дип. Һәм сез аңа исем кушырга тиеш буласыз. Хәзер үкме? Юк, хәзер Хәзер түгел, уйлыйм инде башта. Исем Ислам дип кушырга кушыйм икән. Үпкәләмисең Юк инде. Юк, Ислам исеме бик ни безнең динебез, нитеп ярамый кактусканды исем кушы әйтмим. Бүтән исем. Менә исеме Рәшит булган булса, рәхәтләнеп кушылыр. Я Фәрит исемле булсам, менә дигән исем булыр иде кактус. Махмуд. Котлыйм сезне. Рәхмәт. Сине дә котлыйм, Ислам. Һәм тапшыру азагында шундый сорау бирәс киләсез, театр артисткасы буларак. Һәр кеше карарга тиешле 3 спектакль сездән тәкъдим итәсез. Безнең театрдамы? Мөһим түгел. Син, Ислам, һәр кеше тыңларга тиеш 3 җырчы яки төркем исеме. Мөһим түгел, татар артистларымы, чит ил артистларымы.
Тамашачыларга сездән шундый тәкъдим. Бу миңа ошаган җырлар шулай бит, мәсәлән. Миңа Юк, ошый ул миңа. җырлар. Юк, миңа мәсәлән ул җырлар ошый. Киңәш итеп түгел, бары тик тыңлап карагыз дип әйтергә кирәк, шулай бит. Үзеңә ошаган нәйе. Всё, сөйләштек. Уйлыйм мин хәзер. Узак вакыт кирәк Юк, күп кирәкми. Юкмы? Юк, күп вакыт кирәкми. Хәзер әйтәм. Камал театрында тормышма бу. Айдар Җабаров куйган. Кәриев театрында Кәҗүл читек. Әйбәт спектакль шуй миңа. Безнең театрда Нәзер спектакле. Һәм хәзер әйтәм, кайсы спектакль бик ошый әле миңа үземә. Безнең барысы да әйбәт инде Тинчурин театрында. Спектакльләр бөтенесе дә матур. Монда 3 булды инде сезнең. Минем эш булдымы? Әйе, монда Менә исемлек шул. итеп чыгарачакбыз без аларны. Ислам. Мин соңгы тапкыр Рэй Чарльз дигән фильм карадым. Һәм шунда шушы артистның тормышын күзәтеп бардым фильмда. Һәм яңарак кына җырларын тыңлый башладым. Миңа бик ошый Рэй Чарльзның җырлары. Шулай ук Квин Интерком ошый миңа. Һәм рус артистларынан миңа ошый Джонни. Джонниның җырлары. Джонниның бөтен альбомын тыңлый аласыз. Инде әзрәк ни өчен разнообразие татар татар артистында әйтенде. Ну, Салават абый бренд инде ул. Салават абый тыңларга. Салават абый бренд. Ярар. Рәхмәт. Шуның белән шул. Рәхмәт бик зур килгәнегез өчен, актив булганыгыз өчен. Тамазагызда була. Тиздән җырлар чыгачак. Әйе, әйе. Ишеп киноны, эш кино әйтик инде тагын юкмы? Эш кино? Әйдәгез эш кино да әйтик. Тагын нәрсәләр әйтәбез. Мин соңгы Иң яраткан соңгы эш тапкыр татар- караган кино Последний дуэль, искиткеч әйбәт кино. Мин бик тәэсирләндем. Последний дуэль дип атала. Син нәрсә карадың соң? Соңгы тапкыр мин карадым Зеленая книга дигән фильм, ул Оскар алган фильм. Һәм яңадан карадым бер фильмны, Зеленая миля дип атала. Ансы Ул классика инде. Классика. Нигә кисә зеленый икәнен әйтә алмыйм. Ләкин менә шул ике фильмны кешеләргә киңәш итәргә карарга шәп фильмнар. Ә минем соңгы караган фильм «Не смотрите наверх» дип атала. Ой, мин дә карадым, бик әйбәт кино. Не смотрите, мин аны гел буталам. То ли смотрите наверх, посмотрите или не Не смотрите. смотрите наверх. Әйе, Леонардо бүгенге Ди көн Каприо өчен да, бу бик актуаль. Дженнифер Лоуренс һәм Мэрил Стрип, Әйе. Америка президентын ойный Мэрил Стрип. Әйе. Искиткеч Бик актерлар актуаль. и мәгънәсе бик әйбәт матур. Рәхмәт, бу тапшыру бик озак дәвам итә ала. Булай булса, әмма аны тамамларга, түгәрәкләнергә кирәк. Димәк, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Мин тагын килергә каршы түгел. Мин дә. Сау булыгыз. Сау булыгыз.